Күптән түгел Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залында «Гүзәл җирем Татарстан татар хор музыкасы» фестиваленең йомгаклау концерты булды. Фестивальне кем оештыра, татар хорының киләчәге өметлеме? Бу сорауларга җавап хәбәрчеләребез әзерләгән язмада. Татар хор музыкасы фестивале быел 19-нчы тапкыр үткәрелде. Ел сайын фестивальнең үз темасы бар. Казанның 1000 еллыгына, шулай ук Александр Ключеревның тууына 100 ел тулу уңаеннан да үткәрелде. Ә бу сезонда ул туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланды. Безнең консерваториябызда 19-нчы тапкыр фестиваль, татар хор музыкасы фестивале үткәрелде. Менә ул 4 көн барды, бер сулышта, бер шундый рухи байлык белән. Фестивальне беренче елларда Мәдәният министрлыгы, Татарстанның министрлар кабинеты башлап җибәрсә, аннары Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе татар хоры фестивален үз канаты астында алды. Бик күп лауреатларыбыз булды, чөнки бөтенесе дә бик катлаулы музыка җырладылар, классика музыкасын. Без бу фестивальне багышладык Нәҗип Җиһановка 110 елына, анарсың Рөстәм Яхинның 100 еллыгын юбилейна, Габдулла Тукайның 135 еллык юбилейна һәм Муса Җәлилнең 115 еллык юбилейна. Менә шу 4 зур бийик шәхесебезгә багышланган фестивалебез шуңа күрә зур профессиональ дәрәҗәдә үтте. Шын җыр бәйрәме булды. Бәйрәм булды. Күрсәгез иде шушы анда меңләгән бала татарча җырлыйлар. Аларның йөзләренә карагансаң, алар менә бәхетле кешеләр. Әлфия Җаббарова сүзләренә караганда, фестивальне башка милләт кешеләре дә карарга килә. Фестивальдә бары тик татар телендәге җырлар гына башкарыла. Башка милләт вәкилләренә дә таләп бер: җыр татарча яңгырарга тиеш. Без үстерәбез яшь буыннарны, без онытмыйбыз өлкән буыннарны, һәм дә ки без безнең бийик шәхесләр, безнең программаларын, репертуарларын, әсәрләрен онытмыйбыз. Без аларны зур сәхнәгә күтәрәбез, җырлыйбыз, алар яшиләр. Татар хоры фестивалендә катнашучылар төрле төркемнәргә бүлеп бәяләнде. Вокаль хор ансамбльләре, үзешчән хор коллективлары, уку йортлары хор коллективлары, аларның һәр номинациясендә яшь айырмасы да исәпкә алынды. Беләсезме, шын бәйрәм әле менә һаман да минем әле йөрәгем шулай сөенеп яши. Тагын шуны әйтәсе килә, елдан ел башкарырга, катнашырга теләүчеләр күбәя бара. Менә без инде чынлап та әйтә алабыз халыкара фестиваль дип, конкурс. Чөнки бу ел менә Урта Азия республикаларының Казакстан, Үзбәкстан, Мәскәүләр, Сибир яклары, бөтен Россиядән катнашырга теләүчеләр бар. Татар хорыгына түгел, гомумән хор сәнгате шактый еллар дәвамында сүлпәнләнеп китте. Югыйсә, һәр мәктәпнең диярлек хоры була торган иде. Әлеге фестиваль татар сәнгатендә хор юнәлешен җәелдерү, татар классик композиторларының әсәрләрен халыкка җиткерү, яңа исемнәр ачу белән беррәттән анда катнашкан балаларга әхлакый тәрбия бирә. Җыр, музыка аша алар матурлыкка, яктылыкка омтыла дип саный оештыручылар. Мөршидә Җиһан, Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.